Мәхәббәткә сәбәп була, яратырга, сөяргә. Сәбәп була һәр вакытта, утларында кияргә. Ул бит хыял, ул бит өмет, татлы күз яше, вакыт эше. Йөрәгеңдә сөю яшәсә, сөю яшәсә, сөю яшәсә. Ул бит хыял, ул бит өмет, татлы күз яше, вакыт эше. Йөрәгеңдә сөю яшәсә, сөю яшәсә, сөю яшәсә. Аша алга дәшә, бәхет булып эндәшә. Җанда мәхәббәт яшәсә, өметләргә әйләнсә. Ул бит хыял, ул бит өмет, татлы күз яше, вакыт эше. Йөрәгеңдә сөю яшәсә, сөю яшәсә, сөю яшәсә. Сөю вакытлар арасы, алга атлап барасы. Иң сау булган бу хисләрдә, мәхәббәтнең давасы. Ул бит хыял, ул бит өмет, татлы күз яше, вакыт эше. Йөрәгеңдә сөю яшәсә, сөю яшәсә, сөю яшәсә. Ул бит хыял, ул бит өмет, татлы күз яше, вакыт эше. Йөрәгеңдә сөю яшәсә, сөю яшәсә, сөю яшәсә. Йөрәгеңдә сөю яшәсә, сөю яшәсә, сөю яшәсә.